Башкортстанның атказанган артисты Әнвәр Нургалиев! Ё-моё, братан! Әнвәрнең иҗаты белән мин таныш, ялгышмасам, бер 15 еллар элек. Аның Ихлас төркеменең костюмы чыккан, шул костюм өстенә бер Әле сине күптән түгел Уфада күрдем бит концертларда. Кичә куйдың, әйе. Сиңа иҗатыңда зур уңышлар. Без бик шат, что син безнең Татарстанга кереп, безнең халыкка да үзеңнең э, мәхәббәтеңне таратып йөрисең. Безнең Татарстанда Әнвәрне Стас Михайлов диләр, аны бөтен хатыннар ярата. Минем бер генә көн буш көн бүген. Мин шуны да, Фирдүс, сине бөтенесе дә Тимай, Тимай дип бөтенесе дә мактыйлар. Мин үзем дә беләм сине Инстаграмнан, но Тимайның кем икәнен аңлар өчен килеп концертын карарга кирәк икән. Мин бик тиз йөри торган кешемен, менә җырлыйсың әй, ну менә монда комок тора. Җырламыйча сине тыңламыйча булмый. Сиңа Ходай Тәгалә биргән, белмим, шундый сихри көчләр тавышыңа, үзеңә карап утыруы уже беренче нотадан соң менә ушны алдың. Әле, әле дә күңелем тулып тора, дустым, беләсеңме, менә Мин бүген хәйран калдым. Уш китәрлек. Озын-озын еллар. Йолдызлар күп бу дөньяда, но син шул полярная звезда. Балкып тор һәрвакытта да безнең халкыбызны куандырып, исән-сау булып. Главное был безнең халкыбыз өчен. Ну, үтердең просто. Менә беренче мәртәбә концертыңда, валлаһи әбекәй дип әйтәм, ну, ушым китте.